Эфирдә аңлаулыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре уяу булырга чакыра. Милләтара спартакиадага йомгак ясалды. Татарстанның аэробика федерациясе Әлмәттә ярышлар үткәрде. 8 ноябрьдә иртәнге сагат 8-дә 11-нче янгын сүндерү отрядына Тойсуган авылындагы Тукай урамында шәхси торак йортта янгын турында хәбәр килә. Анда килгән коткаручылар тарафыннан янгын чыккан вакытта йорт хуҗасы урамда булуы, йортта кеше булмавы ачыклана. Өйгә кергәч, ул автоном янгын хәбәрчесенең сигналын ишетә. Коридорда төтен күрә һәм янгын сагына шалтырата. Янгын нәтиҗәсендә түшәм тышлыгы, зал бүлмәсе диварлары һәм түбә зыян күрә. Янгын мәйданы 60 квадрат метр тәшкил итә. Пострадавших и погибших нет. В рамках проведения проверки рассматривается версия возникновения пожара из-за нарушения правил технической эксплуатации электрооборудования. Уяу булыгыз. 2022 елның 10 айында Әлмәт районы территориясында 102 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 19 кеше һәлак булган һәм 120 кеше яраланган. Юл транспорт һәлакәтләре корбаннарының 3тән 1 тизлекне арттыручы машина йөртүчеләр гаебе белән зыян күргән. Һава шартларына игътибар итмәү сәбәпле көзге-кышкы чорда да юл транспорт һәлакәтләре саны арта бара. Юлларда куркынычсызлык турында дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре искәртте. Сезон үзгәрү һәр вакыт транспорт йөртүчеләр өчен дә, җәяүләр өчен дә катлаулы вакыт. Салкын һава торышы һәм явым-төшемнәр юлларда бозлавык тудыра. Һава шартларының катлаулануын исәпкә алып, юхиди машина йөртүчеләрне һәм җәяүләрне хәзерге вакытта юл йөрү өлешендә аеруча уяу булырга өнди. Постоянно меняющаяся температура окружающего. Һаваның гел үзгәреп торган температурасы, шулай ук яңгыр һәм кар рәвешендәге явым-төшем юл катламының сыйфатын начарлата. Юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча машина йөртүче куркынычсыз тизлекне сайлаганда бу факторларны исәпкә алырга тиеш. Автомобильне кышка дөрес әзерләү мөһим. Ул үз эшенә тиешле шиналар куюында ала. Машина йөртүчеләрнең бу проблемага игътибарсыз карашы фаҗигага да китергә мөмкин. Вопрос может обернуться трагедией. Шулай ук сезонга бәйле булмаган, ләкин транспортны кулланган кешеләрнең куркынычсызлыгын тәэмин итүдә зур роль уйнаучы юл хәрәкәте кагыйдәләре дә бар. Эләктерелгән каеш гомерне саклап кала ала. Тик бәхеткә юл транспорт хәрәкәтләре белән очрашмаган машина йөртүчеләр еш кына бу һәм башка кагыйдәләргә салкын карый. Дәүләт автомобиль инспекциясе куркынычсызлык каешларының мөһимлеген гел искә төшереп тора. 2022 елның 31 октябреннән 9 ноябренә кадәр республика территориясендә куркынычсызлык каешы дигән оператив профилактик чара үткәрелә. Согласно исследованию Центров транспортной безопасности, Транспорт куркынычсызлыгы үзәкләре тикшерүләре буенча куркынычсызлык каешларын куллану машина йөртүчесе һәм алга утыргыч пассажир өчен юл транспорт һәлакәтендә үлемне яки җәрәхәтләрне алу мөмкинлеген 50%-ка, арттагы пассажирлар өчен 25%-ка киметә. Машина әйләнсә, эләктерелгән каеш исән калуны 5 тапкырга арттыра. при опрокидывании пристегнутый ремень безопасности повышает шансы на выживание в 5 раз. Юш карлы яки бозлы юлда йөргәндә машина йөртүчеләрнең тагын бер төп хатасы тизлекне дөрес сайламау. Иң мөһиме хәрәкәт өчен куркынычсыз юлны ачыкларга, идарә итү режимын һәм тактикасын вакытында үзгәртергә өйрәнү. Дәүләт автомобиль инспекциясе юл хәрәкәте кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәү зарурлыгын искәртә һәм юл хәрәкәтендә катнашучыларга игътибарлы һәм сак булырга өнди. Алия Байрамалова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Юл куркынычсызлыгы башкарма комитетында уздырыла торган дүшәмбе киңәшмәсендә дә кузгатылды. Район башлыгы Тимур Нугуманов җаваплы оешма җитәкчеләренә кышкы чорда юлларны вакытында һәм җиренә җиткереп карап тоту мәсьәләсе актуальлеген искә төшерде. Шулай ук мәгариф учреждениеләрендә балалар һәм әти-әниләр белән эшне көчәйтү бурычы куелды. Моннан тыш эшлекле очрашуда мобилизацияләнгән һәм аларның гаиләләре белән эшләү мәсьәләләре кузгатылды. Узган елларда район башлыгы Казан Экспо базасында хәрби әзерлек узучы егетләр белән очрашуын, алар өчен яхшы шартлар тудырылуын билгеләп үтте. Киләсе якшәмбе шундый ук очрашу полигонда да узачак диде ул. Мобилизацияләнгән гаиләләргә ярдәм итү штабы үз эшен актив дәвам итә. Җаваплы хезмәтләр мәсьәләләрне кичекмәстән хәл итәргә тырыша, диде Тимур Нугуманов. Планерка барышында Кишу авыл җирлеге башлыгы Галина Туманова чыгыш ясады. Ул авыл җирлегенең социаль-икътисади үсеше турында сөйләде. Күңелләр яшь кала. Ознакайда шул исем астында комсомол туган көненә багышланган истәлекле бәйрәм чарасы узды. Анда төрле елларда комсомол сафларында тәрбияләнгән иң алдынгы комсомоллар, мәктәп укучылары, Ознакай политехник колледжы студентлары катнашты. Бүтән союз Ленинчыл коммунистик яшьләр союзы кешелек тарихында иң уникаль һәм масштаблы яшьләр оешмасы. Үз дәверендә 160 миллионнан артык кыз һәм егетләр комсомолда хәрби һәм хезмәт чыныгы алган. Ул вакытта 9700-дән артык комсомол шутланадыр районда. 103 беренче
башлангыч комсомол оешмалары бар. Аларның инде 27-се мәктәпләрдә, училищеларда булса, калганнары предприятиеләрдә бик актив эш алып барадыр. Менә комсомолга кирергә әзерленгән чак онытылмый минем гомеремдә дә. Без ул чагында Шуаратул мәктәбендә укыйдык. Ул 7нче класслар булгандыр инде. Башны бәрә-бәрә устав яклыйбыз. Устав белмәсәгез, сезне алмыйлар дидләр. Менә ул комсомолга алмау, кирә алмау безнең өчен шул хәтле хурлык иде. Менә калтырый кергәннәр әле шул райком комсомолга һаман да истә. Комсомол оешмасының 104 еллык тарихы бар һәм бүген Азнакай музеенда ул чорларда иң актив булган комсомоллар, комсомол оешмасы җитәкчеләре җыйналып, шул вакытларны искә алалар. Гөлнур Гатавяхина, инглиз теле укытучысы, мин комсомол булуым белән горурланам диде ул. Җәйге ял лагерьларында яңгыраткан җырларын гитарага кушылып башкарды. Парня в горы возьми, рискни, не бросай одного его. Пусть он в связке с тобой в одной, там поймешь, кто такой. Очрашуда катнашучылар үзләренең яшьлек хатирәләрен яңартып, комсомол атрибутлары, рәсми кагазьләр, фотолардан әзерләнгән күргәзмә белән дә таныштылар. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районы Яшьләр ассамблеясы кубогына оештырылган милләт-ара спартакиадаға йомгак ясалды. Чит ил студентлары һәм милли иҗтимагый оешмалар арасында кем спортта иң көчлесе икәнен безнең төшерү төркеме белеп кайтты. Әлмәт районы Яшьләр ассамблеясы кубогына узган спартакиада быел беренче тапкыр уза. Ул Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән мөмкин булды. Благотворительный фонд уделяет особое внимание, скажем так. Хәйрия фонды Әлмәт районы Яшьләр ассамблеясына аерым игътибар итә. Аларны күп санлы чараларда күрәбез. Бигрәк тә сәламәт яшәү рәвешенә кагылышлы спорт чараларын оештыруда ярдәм итәбез. Поддерживаем, скажем так, те начинания, что касается здорового образа жизни через призму спортивных мероприятий. Спартакиада уку елы белән бергә сентябрьдә башлана. Анда үзбәк, кыргыз, таҗик общиналары, Әлмәт нефть институты, Казан инновацион университетының Әлмәт филиалы, медицина көллияты студентлары һәм Әлмәтнең Яшьләр ассамблеясы командалары көч сынаша. Мы начали спартакиаду в 6 этапах. Спартакиада 6 этапта уза. Ачылыш көнендә өстәл теннисы буенча ярышлар узды. Алга таба киберспорт, мини-футбол һәм волейбол турнирлары йөзү булды. Дальше у нас турнир по мини-футболу, волейбол и плавание. Спартакиаданың тантаналы ябылышында нәтиҗәләр игълан ителде һәм кубок тапшырылды. Ул елдан-ел җиңүче командага күчәчәк ди оештыручылар. Спартакиада прошла вообще на ура. Спартакиада шәп узды, безгә бик ошады. Беренче урынга бераз гына җитмәде, безнең икенче урын. Оештыручыларга мондый яхшы чара өчен рәхмәт. Елдан-ел күбрәк кеше катнашсын. То, чтобы кубок у нас был. Калабызда хип-хоп аэробика буенча ачык шәһәр беренчелеге узды. Аны республиканың аэробика федерациясе оештырды. Спорт һәм бию элементларын берләштергән бу хәрәкәт активистлары белән безнең иҗат төркеме танышып кайтты. Фитнес аэробиканың хип-хоп дигән төре үзендә спорт һәм бию элементларын берләштерә. Шуңа күрә анда катнашучылар физик яктан да нык булу өстенә эстетик тәрбияне дә ала дип саный белгечләр. Сикерү, бию аэробикасы адымнары, брейк-данс һәм кеше акробатика элементлары. Булар барысы да хип-хоп аэробика техникасының нигезендә эшкә итә. Бию аэробикасының бер төре буларак ул яшьләр һәм үсмерләр арасында бик популяр. Шуңа күрә Әлмәт шәһәре беренчелегендә катнашучыларны да әнә шул төркем тәшкил итте. Мы все прекрасно знаем, что есть обычный фитнес в фитнес-клубах, да, различные направления: пилатес, йога, стретчинг, степ-аэробика, аэробика. Без барыбыз да фитнес үзәкләрдә алып барыла торган фитнес шөгыльләр хакында ишетеп беләбез. Фитнес аэробика, йога, пилатес, степ аэробика һәм башка бию юнәлешләре. Моннан тыш аэробика спорт төре буларак яши. Аның 5 дисциплинасы бар. Дисциплина степ аэробика, дисциплина аэробика, дисциплина аэробика 5 человек, дисциплина хип-хоп аэробика и дисциплина хип-хоп большая группа. Татарстан фитнес аэробика федерациясенә 2009 елда нигез салына, ул 1000дән артык кешене берләштерә, 5 муниципаль районнарда алып барыла. Әлегә кадәр республикада мондый ярышлар уку йортлары арасында уздырылып килгән. Быел шәһәр беренчелеге форматында да оештырыла башлаган. Все члены команды должны уметь. Командада эшләүчеләр бер-берләрен тирәлекне тоеп чыгыш ясый белергә тиеш. Моннан тыш яхшы энергия тарата белүләре дә мөһим. Также отдавать, посылать положительную энергетику.
Әлбәттә, узган ярышларда 56 кеше катнашты. Алар 4 командага бүленеп, шулай ук дуэтларда чыгыш ясады. Алина Сабрина һәм Карина Камалиева партнерларына түгел дусларда. Икесе ике мәктәптә укыган кызларны нәкъ менә хип-хоп, аэробика һәм әлеге спорт түрә бирә торган эмоцияләр берләштерә. Меня это заряжает. Я очень люблю танцевать, и это для меня как смысл жизни. Мы отличаемся от обычных танцев тем, что у нас больше работы на выносливость, больше спортивных трюков. Вообще, в принципе, тренировка построена по-другому, и от этого становится очень интересно. Ярыш нәтиҗәләре буенча барлык катнашучылар да дипломнар һәм истәлекле сувенирлар белән бүләкләнде. Иң мөһиме, алар барысы да укытучылары һәм якыннары каршында беренче сынауларын уңышлы тотты. Рәдифә Нохманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Түбән Кама шәһәре тренерлары истәлегенә узган регион-ара бокс турнирында әлмәтле боксчылар яхшы чыгыш ясый. Яшкарала, Ижевск, Удмуртия, Түбән Новгород өлкәсе, Яршалы, Алабуга, Ознакай, Түбән Кама һәм Әлвәтнең 89 иң көчле спортчысы катнашкан ярыштан Илназ Юсупов һәм Артем Бормутов колабызга алтын, ә Роман Манукян көмеш медальләр алып кайта. Әлегә шулар, Миллина Хәсән шыны һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз, исәнмен булыгыз.